Сираттағы хат йылдарын тыңлау үшін Фирдәүс Хәсән кызы Макаримованы экран алдына якынрак сакырабыз. Бұл дөньяла мин шул тиклем әхирәтемдән уңдым. Кадерле кешем менән 30 елдан ашыу дустбыз. Кайгы хәсрәтләрдә лә шатлык куаныштарда ла бергә уртаклашып яшәйбез. Бүген иһә якын кешемде туган көне менән котлап китергә теләйм дип яза безгә Рәмзия Сафар кызы. Якын кешем 55 яшьлек матур юбилейын билдәләй. Ул Шишмә районының Иткә Муса авылында 1967 елның 1 февралендә зур һәм тату гаиләле дөньяга килә. Мәктәптән һуң ашнаксы һөнәрен үзләштереп эш башлай. Һуңгарак кияүгә сыгып Сибир тарафтарына Ханты-Манси автоном округының Пытьях калаһына күсә. Ошо вакыттардан уның менән танышбыз. Фирдәүстең тормыш иптәше Владимир да бик эшлекле, киң күңелле кеше. Әхирәтем 2 кызны өлгө алырдай әсәйдә. Өлкән кызы Альбина Динар кызы Өфләге зур оешмаларның берһендә бухгалтер вазифаһын башкара. Вакыт елдә һис туктатырлык түгел. Күптән түгел безнең кызлар Рида менән Альбина бергәләп бәйү түңәрәгенә йөрөйне. Еш кына балалар менән концертларга, ярыштарга йөри торгайнык. Призлы урыннарда яуланык. Әхирәтем менән төндәр буе кызларыбызга костюм теккән вакытларда әз булманы. Кескәй кызы Диана Владимир кызы проект институтында техник төзүче булып эшләй. Диананың беренче адымын, беренче һүзләрен бергәләп көтеп алдык. Сибирдә яшәгән вакытта бер-беребезгә гел генә терәк таяныста булдык. Язмыш елдәренә каршы торырлык көз таптык. Кадерле кешем, ныклы терәгем булганың, кәрәкле кәңәшләрең өчен рәхмәт һиңә. Әхирәтемнең әсәһе Мөнирә Шәмсетдин кызы Юсуповга шундай шәп, акыллы кыз тәрбияләп үстергәне өчен рәхмәт. Мөнирә апай 75 яшенә карамастан әүдем эшһөяр булып кала. Якынымдың атаһы Хәсән Хәмәдинур улы был дөньянан иртә китә. Фирдәүскә 12 яшьтә тулмаган була әле. Мөнирә апай бер үзе 4 балаһын Әлфия, Фирдәүс, Альфира, Хәмисәне тәрбияләп олы тормыш юлына сыгарган. Тугандар үзара бик тату, улар барыһы ла һәләтле, матур йырлайдар. Мөнирә апай бик бәхетле әсәй һәм өләсәй. 7 янсәргә һәм 3 бүләгә куанып көн итә. Уга бәхетле озын гомер теләйм. Әле әхирәтем тормыш иптәше менән Өфе районының Таптык авылында дөнья көтәләр. Баксаслык менән кинәнеп шөгыльләнәләр, йорттары ла ялт итеп тора. Гөлдәре шаулап сәскә ата. Ял көндәрендә кызлары ла кайтып йөрөй. Без әле лә еш кына асрашып, күрешеп торабыз. Байрамнарда ла бергә үткәрәбез. Кадерле безгә юбилей менән котлап, ныклы сәламәтлек, бәхетле, бәрәкәтле тормыш, Володя менән тигез гомер итүен, гаилә именлеге, балаларның изгелекләрен, шатлык куанычларын күреп, уңыштарына һөйенеп, барыбызның ихтирамына, игътибарына сырналып кына яшәвен теләйбез. Ихлас котлауга тормыш иптәшем һәм балалар да кушыла дип хатын йомгаклай әхирәттәге Рәмзия Сафар кызы. Матур булып, таңдарада иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә.